Güzel. Ни өчен артист һөнәрен сайларга булдың? Кечкенә чактан инде сәхнәдә үскәнгә, мәктәп елларында да гел сәхнәдә булганга, җырлаганга, театр атналыкларында катнашканда сыйныф белән инде мин әллә ни сайланып тормадым. Шуңа күрә 10нчы сыйныфны тәмамлагач, мин театр училищесына барып кердем. Артист булмасаң кем булыр идең? Минем әни үзе менә белгечлеге буенча ул чит телләр укытучысы һәм кечкенә вакыттан садик вакытларыннан ул безнең белән инглиз телендә гел сөйләшәдер. Шуңа күрә мин театр юлыннан китмәгән булсам, бәлки инглиз теле буенча киткән булыр идем. Укытучыга. Яхшы. Ир-атларда нинди сыйфатларны ошатасың? Беренчедән кешелекле булсын инде, аннан соң төп һөнәреннән башка хоббисы булсын иде. Үзенең менә шөгыльләнеп йөри торган эштән кала инде. Син йолдызнамә буенча кем? Йолдызнамә буенча мин игезәк. Гомумән йолдызнамәгә ышанасыңмы? Әйбәтләренә ышанам, начарларына ышанмыйм. Үз холкыңдагы төп кимчилегең? Ышанмаган ягым кирелек. Кирелек буламы, кирелек. Кире беткән инде мин. Син тәнкыйтьне кабул итәсеңме? Кәефкә карабрактыр. Менә яхшы кәефтә булсам, әйбәт кабул итәм, начарда булса, анда инде гомумән тәнкыйть булмаса да, тәнкыйть булсамы, авырданрак кабул итәргә могу. Авырдан кабул итә алам инде. Димәк, сине тәнкыйтьләгән кешене үпкәләп, ачуланып та йөрергә мөмкинсең әле, син андый кешегә. Юк, мин менә секундында инде ул. Аннан мин ничәдер вакыт тәнкыйтьтән соң ойлар буе, атналар буе теге борын салындырып йөрмим инде ул кешегә. Секундта менә минем кәеф әйбәт икән, мин аңа ничектер әйбәт карыйм. Начар булса, менә гомумән көнем ничек башланган шуннан тора. Димәк, тәнкыйтьли торган кеше ул күбесенчә менә күзгә карап әйтә икән ул минем инде янымдагы кеше. Ул минем характерымны белергә яки аңлап алырга тиеш, минем кәеф бармы яки юк микән. Театрдан кала тагын нинди яраткан шөгыльләрең бар? Театрдан кала минем шөгыльләрем бик күп, яраткан шөгыльләрем бик күп. Хәзер менә мин тегү белән шөгыльләнәм. Мин тегү курсларына язылдым. Әкрен генә менә беренче дәресләремне алып барам. Бу вакытка инде мин юбка тектем. Моңарчы инде мин бизәнү әйберләре ясыйдырым. Тимердән алкалар, шулпылар. Шул. Аннан соң фото белән шөгыльләнәм, төшерергә яратам инде мин. Кадрлар шундый үзенчәлекле сайларга, аннан соң компьютерда редактировать итәргә, төзәтергә. Аннан җырны яратам инде. Тагын рәсем ясарга яратам. Күбрәк табигатьне ясарга яратам мин. Масло белән бәйләргә яратам, шигырьгә, гомумән бөтен кызларның кул эшләре белән шөгыльләнәм дип әйтергә була. Бигрәк уңгансың. Бу шөгыльләр синең өчен ул бары тик күңел өчен генәме, әллә инде нинди дә булса өстәмә табыш китерү ысулымы? Күбрәк үзем өчен мин аны ничектер бизнес итеп кабул итмим, ләкин менә шулпылар ясый башлагач, миннән Instagram челтәрендә бик күп сорап язучылар булды, заказга эшләргә. Ничектер каршы әйтә алмадым, мин аларга заказга ясый башладым, шуннан әкренгә генә китте. Айрым Instagramда мин аларга бит булдырдым. Әлегә менә тегү белән шөгыльләнгәч, минем аңа вакытым юк һәм гомумән репетициялар булган яңа спектакльгә. Аның белән әлегә шөгыльләнә алмыйм, шуңа күрә мин ул бизнесымны туктатып тордым. Үзеңне нинди әкият герое яисә мультфильм персонажы белән чагыштырыр идең? Авыр сорау.
Хәзер әйтә алмыйм. Бәлки чебурашка. Чебурашка нишләптер. Ул теге үзе дә кечкенә генә. Әйтә алмыйм. Ничек уйлыйсың, бер труппада уйнаучы артистлар арасында көндәшлек бармы? Кайда да бардыр инде ул, ләкин бездә ул менә сизелми. Бардыр ул кешенең эчендә бардыр, ләкин безнең менә шулай итеп тәрбия бирәләр, әти-әниләр. Без аны инде менә кайбер театрларда, бәлки кинолардан күрәбез, анда нәрсәләрне эшләп бетермиләр бер-берсенә. Куркыныч, бездә андый хәл юк. Кеше күңеле эчендә бардыр ул, ләкин аны сиздерми. Татарлар гомумән тыйнак халык инде. Тыйнак. Нинди ризыкларны яратып әзерлисең? Камыр ризыклар ашыйсыңмы? Камыр ризыкларын бик яратып бетермим. Гомумән минем аны инде менә моны гына яратам, моны гына ашыйсым килә дигән ризык юк. Кичкенә вакытта шәһәргә килгәч, мин кафега кереп әнидән гел борщ заказывать иттерәдер идем. Менә шул гына истә. Хәзер мин анда ризыгым юк. Туган көнеңә бүләк ителгән иң оригиналь яисә иң истә калган бүләк. Так. Минем дус егет туган көнгә үзе ясаган шундый тартма бүләк иткән иде. Антыгы үзе коробочканың теге башын ачасың, крышкасын. Ул җәйлә булай. Янда төрле фоторәсемнәр, ниләр, тагы бер коробкасын ачасың, анда тагы ул җәйлә. Тагы фотолар ниндир. И алар просто гына ясамаган инде. Ничектер теге бай баумнан тартасың, ул бай асылынып төшә. Шундый необычный ясалган иде. Аннан соң өченчесен ачасың, анда шоколадлар, конфетлар, всякие Рафаэллар инде. И бәләкәен ачасың, анда менә шушы кулон иде. Бик истә калган бүләк. Теге гомумән әйтәм, хоббилары булган, үз куллары белән ясалган әйберләрне бик яратам. Бүләккә, анда бүләк итәргә. Шуңа ул ничектер истә калды. Шуны матур итеп ясалган иде. Ул һаман минем тора. Бу тормышта синең өчен иң кирәкле булган киңәшне кем бирде? Нинди киңәш иде ул? Бүгенгесе көнгә менә иң кирәкле дип саналган киңәш. Кичкенә вакытлардан андый киңәшләрне мин хәтерләп бетермим. Укырга барганда булгандыр инде. Әни дә киңәш биргәндер. Ләкин менә хәзер, күрә хәзер Instagramда постлар чыгаралар бит анда. Мин мәсәлән Ошыны яратам укырга. Аннан соң йога белән бәйле темаларны яратам. Һәм менә шул постларны укып барганда төрле философик теге хәзер философик фикерләр килеп чыга. Алар менә кайбер очракта ярдәм итәләр инде. Гомумән мин менә киңәш әйтерим. Күңелегез кая тарта, шунда барырга дигән девиз диемме инде, шундый фикер белән яшәргә тырышам.